Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Зур Чиркли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Наилә Ирфан кызы Рамазанованы чакырып алабыз. Бүген 7 июль көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршылый. Әлеге күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Мансур, кызы Расимә, кияве Рәшид, кызы Тәнзилә, кияве Илдар, улы Расим, килене Алсу, оныклары Нәзилә, Камил, Юлия, Камилла, Самира, Ясмина котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 1961 елның 7 июлендә Зур Чиркли авылында якты дөньяга аваз салган. 1981 елның 12 июлендә булачак тормыш иптәше Газиз әтиебез һәм яраткан бабакаебызны очратып матур гаилә коралар. Татулыкта 3 матур балаларын тәрбияләп, сизми дә калалар, тормыш ыгы-зыгысын үтеп 40 ел бергә гомер итәләр инде. Йөрәгемнең түрендә иң олы урын алган кадерле яраткан хатыным. Безнең өчен йокысыз төннәр үткәргән сөекле әниебез, йөрәк парабыз, Газиз әбекәебез. Бүген күңелләр әллә ничек дулкынланып, сиңа карата ярату хисләре белән тибә. Тантаның синең гади түгел, 60 ел яшәгән матур мизгелең. Матур диләр синең юбилейны. Тормыш көндәлегенең алдагы бите ачылып, лаеклы килеш гомерең дәвам итәсең. Нинди сүзләр табык икән синең хакта сөйләргә? Берне әйтәсе килә. Синдәй кешеләр миллионга бер очрый торгандыр. Син бик гадел, артык туры сүзле, әйткән сүзеңдә торучан, якыннарың өчен дөнья җимертеп, океаннар кишергә хәзер булган шәхес. Рәхмәт Раббыма, син безнең язмышка язылган кеше булганга. Мине ир итеп, балаларымны бүләк иттең. Балаларыңны бәхетле итеп, бик абруйлы ана була алдың. Ә хәзер оныкларыңнан ярату һәм рәхмәт сүзе ишетеп яшисең. Хатынымның туган көне, сөеп көчеп аламын. Артларымнан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Озак еллар яшәсәк тә, һаман яратам үзен. Бары уңай сыйфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз шәшкәм, гомеремнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьли кигән күлмәге. Котлы булсын туган көнең, бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Кадерле әникәебез, яраткан әбекәебез, без дә әтиебезнең теләкләренә кушылып, сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Безнең өчен гел кайгыртып яшәгәнең өчен, бары балаларым дип тырышканың өчен олы рәхмәт сиңа. Без дә йөзеңә кызыллык китермичә, сине гел шатландырып торырга тырышырбыз. Иң гүзәл безнең әнкәебез, иң матуры ул безнең. Әллә каршы килер өчен берәр сәбәп бар сезнең. Тәмле ризыклары, бигрәк йомшак куллары, сыйпап ала да чәчләрдән юк була борчулары. Әнкәебез, котлы булсын матур гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас йөрәктән күркәм котлау бәйләме. Кадерле Наилә Ирфановна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз һәм махсус гаиләгез сайлаган җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Ağaçqa qışlar
шөмрә